Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Уңайлы шартлар, Әлмәтнең яңартылган үзәк мәчете үз ишекләрен ачты. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzun bir hadisinde ite, eğer de meşitlerini tüzeseniz anı gadi itip tüzüğüz deyip. Mında indi bizim gadilik de var, maturluk da var, şundi bir tınışlık da var. Еш спортчылардан алып Россия чемпионнарына кадәр Әлмәттә триатлон буенча Россия чемпионаты узды. Ел анда катнашу өчен илебезнең төрле почмакларыннан 700 дан артык спортчы гариза биргән. Алмакай ат утарында практик укулар, Якутия кунаклары атта йөрү спортын үстерүдә ярдәм итә. Хәзер монда практически занятия кебек, и в то же время бу шушы нәтиҗә буенча сбор һәм шушы без инде аны межрегиональный турнир иттереп уздырабыз. Корбан бәйрәменә Әлмәт шәһәренең Ризаэддин Фәхреддин исемендәге үзәк мәчете яңартылып мөселманнарга үзенең ишекләрен ачты. Татнефть компаниясе ярдәмендә ул традицион функцияләрен башкара торган һәм аралашу, үсеш өчен уңайлы киңлекләрне берләштергән заманча дини белем бирү үзәгенә әверелде. Үзәк мәчеттәге булган үзгәрешләр турында хезмәттәшебез Сөнҗи Хәсәншина. Мәчеткә беренче таш 90-нчы еллар башында салына. Әмма акча җитмәү сәбәпле төзелеш туктатыла. 1995 елда Татнефть компаниясе җитәкчесе Ринат Галиев ярдәме белән мәчет төзелеше дәвам итеп, 1998 елда ул кулланышка тапшырыла. Дистә еллар дәвамында мәчет искерә, гүмбәзеннән су үтә башлый. 10 ел элек яңартылган фасад та таушалып өлгергән була. Мөселманнар мәчетне төзекләндерү өчен яңадан Татнефть компаниясының җитәкчелегенә мөрәҗәгать итә. Һәм компаниянең мәчетне киңәйтеп, аны заманча дини белем бирү үзәгенә әвелдерү фикере туа, һәм алар аңа ирешә. Мы считаем это инвестициями. Инвестиции в культуру – это то, что безусловно окупится всегда. Чем более высокий будет уровень культуры здесь, вокруг нас, тем богаче будет страна, тем богаче будут люди, регион, все. 2018 елда иң яхшы проект шишелешенә бәйге уза, анда Арканика архитектура остаханәсе җиңә. Мәчет ремонтының баш архитекторы Никита Выходцев сүзләренчә, аның өчен зур ритуаль бинаны төзекләндерү эшен җитәкләү зур дәрәҗә. Бу эштә ул тарихка мөрәҗәгать итеп күп символлар куллана. Многие символы и историю, когда нам приходилось восстанавливать, нам приходилось обращаться к истокам. И так же, как истоки, всегда являются новаторством. Потом в будущем, потому что всегда на исток это как раз не взгляд назад, а это новаторство. Мәчетнең тышкы кыяфәтен формалаштыруда ике алым кулланыла. Гарәп каллиграфиясе һәм традицион орнаментлы перфорацияләнгән рельефлы панельләр. Аның фасады заманча стильдә, төнлә яктыртыла. Монда Мөхәммәд пәйгамбәрнең гарәп телендә кем гыйлем юлында булса, ул җәннәт юлында булачак дигән хадисе язылган. Мәчетнең гөмбәзе 2 метр биеклектә. Тирә-якта шарлавыклы буалар белән тоташтырылган йөрү зонасы төзекләндерелгән. Хәзер яңартылган 4 катлы күп функциялы бинада никах һәм исем кушу өчен киңлекләр, китапханә, конференциялар, күргәзмә залы, кибет, гаилә һәм балалар уен зоналары урнашкан. Намаз залының мәйданы элеккегечә 1200 кешегә исәпләнгән. Шул ук вакытта мәдрәсә аерым 3 катлы бинага күчкән. Bu tirede Yugo-Vostok'ta elbette mındı meşitler yok. Mındı stilde işlengen tege eytiginde İslam kanunlarına turu kiletirgen ittirip. Niye için? Eğer de bugün zalga kirip karasağız, siz kurası bizim zal kimdir eytirgen mümkün? Bu gadi zal deyip. Lakin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzun bir hadisinde ite, eğer de meşitlerini tüzeseniz anı gadi itip tüzüğüz deyip. Mında indi bizim gadilik de var, maturluk da var, şundi bir tınışlık da var, şundi bir үзенә күрә күңелне тартып тора торган, җәлеп итә торган шундый бер әйтик инде бер аның әйтәләр бит менә теге шундый бер атмосфера анда дип. Менә шушы әйберләр шушы мәчеттә хис ителә.
Стилобат элекеге парковка территориясында төп керү урыны алдында хәләл кафе һәм ритуаль хезмәтләр зонасын үз эченә алган иҗтимагый киңлек булып тора. Аның мәйданы якынча 6,5 мең квадрат метр. Мәчетнең үзендә 4 мең квадрат метр. Яңартылган мәчет шарлавыклы буаларның биек ярында урнашкан һәм һичшиксез барлык яшьтәге шәһәр кешеләре өчен яраткан урын булачак. Энҗи Хасаншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай нефть идарәсенең ЦДНга 4 сакчыл җитештерү объектында чираттагы уку күнекмә өйрәнүләре узды. Әлеге чараның максаты гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда эш итүгә персоналның әзерлеген раслау, куркынычсызлык техникасы һәм янгын куркынычсызлыгы таләпләрен бозуга юл куймау. Өйрәнүләрне безнең төшерү төркемендә күзәтте. Тулрак Эльмира Шарифуллинада. Өйрәнүләр шарты буенча насос станциясе мәйданчыгында 1 номерлы буфер сыйдырышлыгы турба үткәргече авария хәлендәге герметик сызлануы вакытында гамәлләр эшләнде. Анда Ознакай нефтьнең штаттан тыш авария коткару оешмасы звенолары, 24-нче янгын коткару бүлеге, ЦДНга 4 оператив персоналы һәм Ознакай нефть һәм газ чыгару идарә органнарының хәрби исәп-хисап көчләре катнашты. Өйрәнүләрне Татарстан Республикасы Ростехнадзор инспекторларының һәм Татнефть компаниясының сәнәгать һәм экология куркынычсызлык үзәге белгечләренең махсус комиссиясы күзәтте. Өйрәнүләр легендасы буенча коррозия нәтиҗәсендә буфер сыйдырышлы турба үткәргеч герметик сызланды һәм нефтле сыйыклык объект территориясенә агып чыкты. Авария нәтиҗәләрен бетерү буенча ашыгыч чаралар күрергә кирәк булды. Алга таба мәгълүматны тиешле органнарга һәм хезмәтләргә тапшыру барды. Оператив штаб оештырылды. Авария урынына ашыгыч ярдәм, янгын сүндерү хезмәте чакырылды. Штаттан тыш авария коткару оешмасы командирына газлылык концентрациясын һәм аның шикләрен билгеләү, коткару эшләрен оештыру һәм зыян күрүчегә беренче ярдәм күрсәтү йөкләнгән. Формация командиры һәр коткаручы алдында бурычлар куеп, аларның үтәлешен күзәтте һәм бүлекчәнең һәр докладыннан соң өйрәнүләр җитәкчесенә доклад ясады. Коткаручылар звеносының уңышлы гамәлләреннән соң ашыгыч ярдәм шартлы зыян күрүчене медицина учреждениесенә алып китте. Штаб җитәкчелеге 24-нче янгын сүндерү бүлегенең пост начальнигына нефть продуктлары өслегенә күбекле һөҗүм ясау бурычын куйды. Өйрәнүләрнең чираттагы этабында герметик сызлану нәтиҗәләре бетерелде. Сәнәгать куркынычсызлыгы буенча әйдәп баручы белгеч Ленар Ганиев комплекслы өйрәнүләр тәмамлаганнан соң барлык авария коткару оешмалары һәм идарә штабы уртак тырышлык белән шартлы авария нәтиҗәләрен оператив рәвештә бетергәнен билгеләп үтте. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт инде 7-нче тапкыр триатлон үзәгенә әверелде. Ярышлар колабызда 2018 елдан бирле үткәрелә. Триатлон бер юлы 3 дисциплинаны йөзү, велоузыш һәм йөгерүне берләштерә торган уникаль спорт төре. Шуңа күрә ярышларда аерата җанлы узды. Илебезнең 20 төбәгеннән 750-дән артык иң көчле спортчы, аларның тренерлары әлбәттә инде җанатарлары. Йөзү, велоузыш һәм йөгерүне үз эченә алган бу спорт төрен үзетүчеләр елдан-ел арта. Ярышка килүчеләр арасында Россия беренчелегендә катнашучылар, терәк хәрәкәт аппараты зарарланган спортчылар, шулай ук бөтен Россия балалар лигасында һәм һәвәскәрләр триатлонында катнашучылар. Ярышлар берничә этапта узды. Беренче көнне егетләр, кызлар, юниорлар ярышты. Кояш ул көнне иртәдән үк кыздырды. Өстәвенә яшь спортчыларның да каны шактый кайнап тора. Бу эсселеккә җанатарларның эмоцияләре дә өстәле. Әлеге тамашада шәһәр күле кайнап чыккан тәэсир калдыра. Умничка, молодец, зайка, разозлись, работай. Вот девочек можешь подобрать, ветки, ручки. Ярышларның иң кызган вакыты ир-атлар һәм хатын-кызлар арасындагы шәхси зачет һәм команда эстафетасы булгандыр мөгаен. Аның барышын эш сәфәре кысаларында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та күзәтте. Рәисне Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов озатып йөрде. Шәхси зачетта катнашучылар 1 километр чамасы йөзеп, 20 километр велосипед тәгәрмәче әйләндереп һәм 5 километр йөгереп узарга тиеш булды. Қалабызда триатлон буенча ярышлар 2018 елдан башлап инде менә 7-нче тапкыр уздырыла. Быел анда катнашу өчен илебезнең төрле почмакларыннан 700-дән артык спортчы гариза биргән. Хәзер инде беренче җиңүчеләрдә билгеле, аларның эмоцияләре һәрвакыттагыча тулып таша.
Выдалась такая погода, это большой плюс. Шундай һава торышы булуы әйбәт дип саныйм. Эстафетаны уздым, йөзү авыррак булды. Бу юнәлештә тәҗрибәм азрак булганга. Хәзер рәхәт арыганлык сизәм. Мунчадан чыккан кебек. Меньше всего имею опыта в плавании. А во всем остальном нормально. Что вы сейчас испытываете? Ух, приятную усталость, как после бани. Так. Самый сложный был велоэтап. Сегодня жарко. Минем өчен иң авыры велоэтап булды. Бик кызу туктап кала яздым. Нәтиҗәдә үземне кулга алып финишка 2 җиттем. километра на беге остановился. Уже набирал обороты. Все финишировал. Я рада за сына. Мин улым өчен бик куанам. Ул бик яхшы нәтиҗәләр күрсәтте бүген. Такие показатели просто супер. Өченче ел рәттән калабызда шулай ук терәк хәрәкәт аппараты зорланган спортчылар да ярышты. 3 көн дәвам иткән күләмле чараны Татарстан Республикасы балалар лигасының яшь спортчылары япты. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Саха-Якутия белән Татарстан арасы ныгая бу аударыш уены белән бәйле. Шурапчы физик культура һәм спорт дәүләт институты аударыш уены буенча хөкемдарлар өчен укулар уздырган. Аның практик өлеше Алмакай ат утарында уза. Аны регионнары турнир белән бәйләп алып бардылар. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Дугуйдан Винокуров Алмакай ат утарында икенче тапкыр. 2022 елда ул Якутиядан алып Мәскәүгә кадәр ат белән бара. Шул сәяхәте вакытында татар атлары белән танышырга дип Лениногорск районындагы Алмакай ат утарына керә. Хәзер аударыш уенын карарга дип махсус килгән. Татарстан, Башкортстан яклары бик ошый дип сөйли ул. Наша необъятная. Безнең искиткеч Россия чиксез ул. Һәр төбәкнең үз матур урыны бар. Бурятия, Башкортстан, Татарстан республикаларында гомумән бөтен төрки халыклар кунакчыл. Бу аеруча сөендерә. Алмакай ут утарында кунакларны бие сөтеннән ясалган кымыз белән сыйлыйлар. Регионара турнирга 30-га якын спортчы килгән. Алар Татарстанның Тукай, Лениногорск, Бөгелмә, Ютазы, Баулы районнарыннан. Читтән килүчеләр арасында Башкортстан һәм Саха-Якутия республикасы кунаклары бар. Егетләребез төрле регионнардан Россиядә үткәрделәр судейство буенча квалификация. Чурапчинский институт спорта. Хәзер мында практически занятия кебек, и в то же время бу шушы нәтиҗә буенча сбор һәм шушы без инде аны межрегиональный турнир иттереп уздырабыз. Гөлфия Салаватова башкорт атларын бәйрәмгә бизи торган әйберләр алып килгән. Барысында үз кулы белән эшләгән. Бу темага диплом да яклап чыккан. Ат спортын үз итәм, аударыш уенында катнашыр идем дип сөйли ул. Аударыш уеннары бездә Башкортстанда тергезелә башлагандан алып, мин күзәтеп барам һәм шулай ук институтта укып чыктым. Мин судьяның секретары булып, күп ярыштарда катнашып дигәндә өлгердек инде. Төрле правилаларын беләм, Аллага шөкер. Бәләкәй сактан ат менән кызыксындык. Шуңа күрә ат спортын үз итәм инде. Ат сабыштарында да катнашканым бар, урындар алганым да бар. Шуңа күрә соперниктар булса сыгып, әлбәттә көрәшеп караганда булыр иде дип уйлыйм инде. Әле пока хатын-кызлар арасында ондай ярыш булганы юк. Шуңа күрә мин ситтән күзәтәм. Ярышлар кичкә кадәр дәвам итте. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Саиткулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Күршебез Бөгелмәдә Корбан бәйрәмендә кылычлап бәйрәм иттеләр. Мисал өчен татар мәдәният үзәгендә быел Корбан ашына ветераннарны, элекке хезмәткәрләрне чакырдылар. Башта сәламләү сүзләре, аннары аш белән сыйлау. Бәйрәм ашына ветераннарны татар җәмәгатьчелеге чакырып алган. Бу борынгы традиция. Бәйрәм ашын Сәфәр мәчете мулласы ачып җибәрде. Ул дугалар укыды, вәгазь сөйләде. Безнең үткәргән мәдәни чараларыбызны бик яратып килеп карап йөрүче кешеләребез һәм дә инде безнең мәдәниятебезнең хезмәте белән кызыксынучы кешеләрне киң күңелләребез белән чакырдык. Ризыгыбыз һәммәсенә дә җитәр иншаллах. Ветераннар шатланып туймый. Фәния Сухова озак вакыт татар мәдәният үзәгендә эшләгән. Бу кичәләрне сагындык дип сөйли ул. Тумышым белән мин Башкортстанның Октябрьский шәһәреннән, Төрекмән авылыннан, Мәчетле авылдан, безнең тирә-якта бер генә мәчетле авыл бар иде, Төрекмән дигән.
Менә шушы Корбан гаетләре күңелгә бик якын минем. Чөнки без мәчеттә азан әйткән тавыш белән үскән балалар бит. 2 ел менә безнең булмый торды инде ул. Бу ашлар менә бу ел Аллага шөкер, әлхәмдүлиллаһи шөкер, тагын менә матур иттереп шушы ашка җыелдык. Кунаклар сарык итеннән пешерелгән шулпа белән сыйланды, пироглар белән чәй эчте. Мөселманнар өчен бу бәйрәм аларның диненең аерылгысыз өлеше булып тора. Ул гасырлар дәвамында үткәрелә һәм бу вакыт эчендә аның асылы үзгәрмәгән. Айгөл Шәрәфиева, Израк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ислам дөньясы Корбан бәйрәмен 3 көн бәйрәм итә. Бу көннәрдә ятимнәрне һәм өлкән яшьтәге кешеләрне корбан итү белән сыйлау гадәти хәл. Әлбәт районы мөхтәсибәте, Ансар хәйрия фонды һәм шәһәребез эшмәкәрләре тарафыннан мөмкинлекләре чикле күп балалы һәм мохтаҗ гаиләләрдән булган 50 балага бәйрәм хәйрия ашы үткәрелде. Чара Коръән аятләре белән башланып китте. Чакырылган балаларны һәм аларның әниләрен, әбиләрен Ансар хәйрия фонды җитәкчесе Руслан Бажутов Корбан бәйрәме белән тәбрикләде. Ул үзенең чыгышында кешеләргә дә, Аллаһ Тәгаләгә карата да рәхмәтле булырга өндәде. Һәм изгелек эшләү һәр вакытта да изгелек белән кайтуын ассызыклады. Чакырылган балалар бәйрәм табынында чалынган корбаннар итеннән тәм-томнар авыз иткәч, төрле уеннарда һәм викториналарда катнашып, баллы бүләкләргә ия булдылар. Удивительный, урнекле, да, этот праздник является примером, и также это является успешным праздником. Biz мондый чарага икенче тапкыр киләбез, икенче тапкыр чакырыла. Беренче тапкыр инде Гаит бәйрәмендә булган идек, шулай ук балалар белән килгән идек. Бүген без минем улым Раяз һәм кызым Азилә белән килдек инде. Бу оештыручыларга барсына да бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Мондый чаралар безне берләштерә, дуслаштыра дип әйтим инде. Бик күңелле, күп файдалы әйберләр ишетәбез. Безне бу Ансар фондына танышкандан бирле һәр бәйрәмдә булабыз. Балаларны мәктәпкә җибәргәндә дә, Ураза бәйрәмендә дә, Корбан бәйрәмендә дә шакырдылар, килде. Менә бүген внугым белән, җиянем белән. Артур. Балалар өчен бик әйбәт, үзем өчен дә аралашалар, дуслар табалар. Шул дин юлын аңлыйлар инде. Дини бәйрәмнәр шул кадәр нык тәэсир итә балаларга. Уеннардан соң һәрбер балага Ансар хәйрия фондыннан һәм шәһәребез эшмәкәрләре тарафыннан әзерләнгән бүләкләр тапшырылды. Тулырак әлеге чара турында сез 21 июнь кичке 8-дә эфирга чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Энҗи Хасаншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ассаламу алейкум, вашим ручками. Әлегә шулар иде, мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.